بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. İslam dinine hem umumen dinge iriklik kilgenden birle Allah'a şükür 20 yıldan artık vakit öttü. Şundan da 70 yıl biz dinimizden, dini mirastan, bizning galimlerimizden, alarning aytgan sözlerinden ayrılıp turdik. Şu vakit içinde elbette biz ko'p narsa yo'qoltdik. Mesela muhtaram kardeşler, Musa aleyhisselamga Allahu Teala İsrail yerine, hazırgi Palestina yerine şulay bit kiregiz degende, andagı halıq aytdı, yo'q biz kirmeybiz dedi. Biz andagı halıqlar bilan soğuşmaybiz, ol yer bizga kerak tugul dedi. Musa aleyhisselam Allah'a açulandı. Hem Allahu Teala aytdı, 40 yıl çölde alaysa adaşıp yeregiz. Менә шушы куркак, я булмаса шушы имансыз, dinsiz халык юкка чыксын өчен диде. Буыннар алышынсын өчен 40 ел вакыт җитә. Ә безнең 70 ел вакыт булды, мөхтәрәм кардәшләр. 2 тапкыр диярлек артык вакыт булды буыннар алышынсын өчен һәм үзебезнең мирасыбыздан бүленсен өчен. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, бәлки хәзер динебезгә иреклек килгәч, Аллаһы Тәгалә инде безгә шундый мөмкинчелек биргәч, намазлар укырга, уразалар тотырга, халык әле, бигрәк тә татар халкы бик ашыкмый дингә кайтырга. Мәсәлән, әгәр дә рәсми мәгълүматларга карасак, 5%-ка кадәр татар халкы гына әле бу күбәйтелеп әйткән очракта намаз укый икән. Намаз инде ул динне тотканның бер күрсәткече булып тора. Ләкин шул ук вакытта 40-тан алып 60%-ка кадәр татар халкы үзләрен мөселманнар диләр. Бигрәк тә авыл җирләренә барсаң, шулай бит. Я булмаса, үзебезнең татарча сөйләшә торган җирләргә барсаң, анда инде бөтенесе без мөселман халкы дип үзләрен әйтәләр. Барыбер азмы күпме елына 2 тапкыр гаеткә барырга тырышалар. Ким дигәндә 1 тапкыр инде. Курбан чалырга тырышалар. Авырлык килгәндә ашлар үткәрергә тырышалар халык. Ләкин шул ук вакытта бит әле безнең динебезнең тип үтәргә тиешле әйберләре бар. Мәсәлән, без әйткән намаз уку, ураза тоту, я булмаса мәш шәһадәт сүзен, ла илаһа иллаллаһ сүзләрен әйтү, бу ислам динендә санала минимум булып. Ягъни минимум булып саналмый елга 1 тапкыр гаеткә бару. Минимум булып санала менә шушы шәһадәт сүзләрен әйтү, ураза тоту һәм намаз уку. Закат бирү, хаҗ кылуны без әйтмибез. Ни өчен? Чөнки бу байлар өчен эшләнә торган эш. Ә менә шушы 3 төрле гамәлне һәр бер мөселман кешесе дә үтәргә тиешле булып санала. Нәрсә тотасың безне? Намаз укудан, намаз укырга башлаудан, ураза тотудан. Инде бу сорауга күпмедер күләмдә Аллаһы Тәгалә үзе җавап бирә. Коръән-и Кәримдә шундый бер риваят бар. Аллаһы Тәгалә Адәм алейхиссаламны яраткач, ясагач, бөтен затларга да, фәрештәләргә аңа баш итәргә куша. Хөрмәт йөзеннән, шушы яңа зат барлыкка килгәнлектән бөтенесе баш ия. Иблис дигән бер җин генә баш тарта. Ул баш ими. Менә Аллаһы Тәгалә аның турында әйтә: "Әбә вастакбара" ди. Ул баш тартты, тәкәбберләнде ди. Әгәр дә үзебезнең түрдә, йөрәктә казынсак, намаз укудан безне нәрсә тота дисәк, без килеп чыгарбыз әлеге дә баягы тәкәбберлеккә. Ә бәлки шушы тәкәбберлек белән бергә үрелгән кирилеккә. Башка аның сәбәбе юк, мөхтәрәм кардәшләр. Кемдер әйтә, миңа ул керми инде хәзер ди. Бу да, мөхтәрәм кардәшләр, бик үк дәреслеккә туры килеп бетми. Күп нәрсәне без барбер өйрәнәбез, ятлыйбыз. Көненә бер сүз генә истә калдырырга безнең баш мие сәләтле. Без бит алай юк әле теге миләребез каткан хәлдә түгел. Көненә бер сүз истә калдырырга мөмкин. Икенче көнне икенче сүзне, өченче көнне өченче сүзне. Шулай итеп, без инде 365 сүз өйрәнәбез ел буена.
Бу безгә артыгы белән җитә намаз укырга. Ураза тоту өчен монда бөтенләй бер нәрсә эшләргә кирәкми. Монда киресенчә эшләмәскә кирәк. Ягъни ашамаска, эчмәскә. Ләкин бит шул ук вакытта, мәсәлән, кеше ураза тотмыйм, тота алмыйм дип әйтсә дә, ул иртә белән чыгып китә кай вакытта, мәсәлән, чәй ичеп кенә. Кич белән әлсерәп кайтып керә. Көне буе ашарга вакыты булмый. Көне үтә, үлмәде ул исән сау. Әдик, мәсәлән, юлда баручылар, каядыр сәфәргә чыгучылар, балыкка баручы, мәсәлән, ирләребез, я булмаса, каядыр бакчада эшләүче хатын-кызларыбыз дачада ашарга, эчәргә дә кай вакытта онытып җибәрәләр. Ул гына түгел, мәсәлән, әгәр дә табиб безгә ашамаска, эчмәскә кушса, без шундук шушы диетаны тотабыз. Менә мөхтәрәм кардәшләр, бу очракта безгә ураза тотырга нәрсә кымачаулый? Бер нәрсә дә кымачауламый. Әлеге дә баягы менә шушы тәкәбберлегебез, я булмаса кирилегебез генә бар. Монда мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы кирлекне, тәкәбберлекне бераз җиңәргә кирәк. Кемнең генә авызыннан чыкса да шушы намаз укы дигән сүз, аны кабул итәргә тырышырга кирәк. Без бит кайчагында кабул итә алмыйбыз, мәсәлән, хәзрәт килә дә иретеп утыра безне. Без нәрсә мине иретә инде бу? Минем үземнең башым юкмыни? Бу иреткенгә карап мин иренергә тиеш түгел бит дип, кайчагында менә шушындый хисләр уяна. Нишләп әле мин ул иреткәнчә яшәргә тиеш дип. Бу бит мөхтәрәм кардәшләр, иретүче кешегә, безгә начарлык теләми. Ул бары тик үзе тапкан яхшылыкны да башкалар белән бүлешергә тели. Аның максаты шул. Шуңа күрә дә динне юк дип әйтү, Алланы юк дип әйтү, яки шушы Аллаһ Тәгалә биргән гамәлләрне үтәмәү, ул бары тик менә шушы безнең күңелебездәге тәкәбберлек белән генә эшләнми. Әлеге баягы безнең хатын-кызларыбызның да бит, мәсәлән, яулык бәйләп йөрүләре дә, я булмаса яулык бәйләмичә йөрмәүләре дә. Бу да әлеге дә баягы шушыннан килеп чыга торган әйбер. Ничек инде ул мин теге ирәнгән хәзер шушы үземнең ияләшкән яшәү рәвешемне бозып, яулык бәйлимме, озын күлмәк киемме дип, үзен шулай итеп ул үгетли башлый. Гәрчә әле без күрәбез кайчакта 60 яшьлек әбиләрнең дә үтә күренмәле күлмәк киеп ашка кереп утырганнарын. Я кыска җиңле күлмәкләрдән генә шушы мәҗлескә җыелып утыруларын. Үземнең дә шуңа шаһид булганым бар. Мәйет күмгән вакытта бер хатын-кызның куллары ачык булгач, шулай ярыймы дип сорагач, мен әйтәм, булай әлбәттә ярамый инде дип әйткәч, ул сыпырып җибәрде дә кулларын, бисмилла, бисмилла дип, менә шулай дип әйткәч ярый икән ул. Ул аны каяндыр ишеткән инде, башларын бисмилла, бисмилла дип әйткәч, яулык бәйләмәсәң дә ярый булып чыга икән. Каяндыр менә шушындыйларны әйберләрне ишетәләр, иренәләр, бисмилланы беләләр, шулай бит. Әмма дә ләкин менә шушы Аллаһ Тәгалә кушканнарны бөтенесен җиренә җиткезеп кызганычка каршы үтәргә нәрсәдер кымачаулый. Әлеге дә баягы менә шушы безнең күңелебездәге кирилегебез кайчакта кымачаулый. Аллаһ Тәгалә буларның бөтенесен дә күреп торучы, бөтенесен дә белеп торучы. Без бит, мәсәлән, табибка барсак әгәр дә, табиб безгә әйтә икән, шушы даруны эчәргә кирәк дисә, без сабый бала кебек аңа ышанабыз. Чөнки безнең яшәүебез, авырудан терелүебез шушы табибка бәйле. Без ихлас күңелдән шуңа ышанабыз. Ләкин инде әгәр дә, мәсәлән, мулла, имам, хәзрәт әйтә икән, намаз укы дип, нишләп ул безнең өчен әлеге дә баягы хәл иткеч рольне уйнамый, табиб әйткән сүз кебек. Кайчы вакытта, мәсәлән, хәзрәт әйтә, сезгә операция кирәк ди, ягъни тәүбә кирәк ди. Тормышыгызны бөтенләй яңадан сезгә үзгәртеп корырга кирәк ди. Сез инде шундый бер чиккә килеп җиттегез, җаныгыз шуның кадәр авырый, тәүбә белән генә, операция белән генә сезне коткарып калып була ди. Ләкин без ышанмыйбыз кай вакытта мондый сүзләргә. Ә менә табиб әйтсә операция кирәк дип киреп ятабыз. Хәтта шул операциядан соң без үлеп китү мөмкинчелеге булса да. Менә мөхтәрәм кардәшләр, хәзрәтләр булсын, динебез булсын, динебезне сөйләүче хәзрәтләр, алар шул ук табиблар ролендә. Ләкин алар җанны давалыйлар, тәнебезне түгел. Аларның сүзләре дару. Син шул сүзне кабул итәсеңме? Кулланасыңмы? Шул вакытта ул сиңа шифа бирә. Мәҗлесләрдә дә шулай бит. Килеп Коръән уку, я булмаса анда хәзрәтнең сөйләгән сүзләре ул кабул итсәң генә дәвасын, шифасын бирә. Ә инде укып җилгә очса шушы сүзләр,
беркемнең дә колагына кермәсә, ул вакытта үткәргән мәҗлеснең дә савабы, я булмаса бәрәкәте булмаска мөмкин, мөхтәрәм кардәшләр. Шуның өчен дә әлбәттә уйланырга кирәк. Уйланырга кирәк үзебезнең менә шушы яшәвебез хакында. Һәм дә инде Аллаһ Тәгалә каршында булган билгеле бер вазифаларыбыз хакында. Үтәргә кирәклеген бит бөтенебез аңлый. Ә менә нишләп үтәмибез икәнне аңласак, бәлки үзебез әзрәк уялып, шушы туры юлга басар идек. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.